Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. 58 12 йортында фатирларның яртысы да куллануга тапшырылмаган. Бу коммуналь хезмәтләргә килгән түләүләрдә ничек чагыла, Гүзәл Шихапова ачыклады. Шәһәр мэры куйган икеленне төзәтергә керештеләр. Җир асты аша чыгу юлларында төзекләндерү тизлеге артты. Бүген халыкара укытучылар көне. Чаллы педагоглары һәм аларның шәкертләре белән Римма Әхмәтова аралашты. 58-12 шәһәрдә кайнар суга бәяләр иң югары булган йорт дияргә дә була. Башка шәһәрдәшләр кайнар суның 1 кубометры өчен уртача 120 сум түләгәндә, бу йортта яшәүчеләр өчен кайнар суның бәясе 200 сумга кадәр күтәрелергә мөмкин. Сәбәбе йорттагы күпчелек фатирда кеше яшәми. Бу коммуналь чыгымнарга ничек тәэсир итә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Йорт 10 елга якын төзелде, шуңа күрә күп фатир хуҗасы бу вакыт эчендә икенче торак кайгыртып өлгергән. Фатирларның күбесе буш. Шәһәрдәшләр салкынга алай зарланмый. Bizim подъезда bir yartısı gına заселенный. Ne, одно. Былай жылы бит, жылы. Ну, жыл тора керек, конечно. Ул бит черновая отделка булган. Жылы бергәч, жылы инде әзрәк салкынча барыбер дә, күрше фатирлар бөтенесе дә незаселенные. Дөрестән дә фатирларда салкын түгел, әмма бу аларны җылыту өчен күбрәк энергия киткәнгә күрә шулай. Димәк, чыгымнар да күбрәк булачак. Ул домна 360 квартал бәйгәнәсендә булганда да без бит инде 100 кеше генә анда торса да без бөтен дом җылыны бирәбез. Конечно, шундый большой корпустан 8 подъездлы дом, тепловые потери дип әйтәбез инде. Тепловая энергия кергәнче, краннарга җиткәнче, батареяга җиткәнче, ул үтә бөтен подваллар аркылы, бөтен квартиралар аркылы кеше яшәмәсә дә. Проблеманы бары тик уртак көч белән генә чишеп була. Хәзер барлык фатирларның да хуҗалары белән элемтәгә керергә кирәк. Бу җиңел түгел, кайберәүләр бөтенләй башка шәһәрдә яши. Әгәр буш фатирларда тәрәзә ярыкларын томаласалар, ишекләрне җылыга алмаштырсалар, җылыны саклап калып булачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгін шәһәрдә мәшгульлек үзәге пенсия яшендәгеләр өчен вакансиялар ярминкәсе оештырды. Биредә 14 оешма катнашты. Өлкәннәр өчен 150-гә якын эш урыны тәкъдим ителде. Оешмаларда өлкән яшьтәгеләр өчен эш урыннары бар. Аларны тәҗрибәле, ышанычлы, җаваплы булулары өчен бәялиләр. Пенсия яшендәгеләр өчен инженер, оператор, фрезеровщик һәм башка вакансиялар тәкъдим итәләр. На данный момент нам требуются автослесари по грузовым автомобилям, агрегатчики, водители БЦДЕ и на тралы и машинисты компрессоров передвижных, опрессовочных, наливных агрегатов. Зарплата достойная от 30 тысяч и выше. Бүген Чаллыда эшсезлек 1%-тан да кимрәк. 1000-нән артык кеше эш эзли. Алар өчен 6000-нән артык вакансия бар. Элек автомобильный заводта эшләдем. Может, заводка барам. Почему мне надо? Всякие префектуры, что там, утырып. Мне сварщик нужен. Профессия сварщика. Там на заводах я уже отработал. Уже я на пенсии. Сейчас мне что-нибудь полегче. На заводе двигателей, наладчиком автоматических я не работал. Кем хотите стать сейчас? Такой же профессии хотел. Наладчиком. Вакансиялар ярминкәсенә килергә өлгермәүчеләр эш урыннарын мәшгульлек үзәгенең рәсми сайтында карый ала. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Чаллыда ишек алды юлларын төзекләндерү дәвам итә. Бүген автомобиль юллары предприятиясе эшчеләре яңа шәһәрдә 52-нче, 29-нче, 1-нче, 2-нче, 4-нче, 5-нче һәм 6-нче комплекслардагы юлларны ремонтлый. ГЭС бистәсенең 7-нче һәм 8-нче комплексларындагы юлларны да яңарталар. Эшләр азагына якынлаша. Бу максатларга республика бюджетыннан 250 миллион сум акча бүленгән. Монда үзгәрешләр бар, юлны киңәйттеләр, тротуарларны ясыйлар, бордюрларны яңаны куялар. Все нормально инде. Моңа хәзер андый түгел бит инде. Юллар тарый, машина үтәргә урын юк. Вот һәр яхшы. Мэр шелтә белдергәннән соң җир асты кичү юлларында төзекләндерү темплары көчәйтелде. Моны шәһәрдәшләр дә сизде. Кыска вакыт эчендә ситуацияны ничек үзгәрткәннәр безнең сюжетта. Мәскәү проспектында урнашкан 6 җир асты аша чыгу юлында да төзекләндерү бара. 6-сында да җәяүлеләр өчен хәрәкәт итәргә куркынычсыз шартлар тудырылмаган. Моны мэр да билгеләп үткән иде. Хәзер төзекләндерүчеләр чыгып торган электр чыбыкларын алганнар. Ачык люклар да юк. Вообще яхшы эшлиләр. Алар бит инде даже суббота, воскресенье да эшлиләр.
Ничек дебейтим инде Стахановский başın. Eybet işlermeye ошый. Bereket uyuşması Jiras taşaşı kuyuların tüzüklendürüge 2 ay elek kirişte. Әзерленуге көп vakit gitti diyor uyuşma жетекшisi. До этого работы делались все скрытые, их особо не было видно. Делалась гидроизоляция, бетон заливался. Разбирали ступени, монтировали ступени. То, что сейчас идет к окончанию работ, из-за этого все видно. Atın azağına kadar elektr utu kirtilecek, burus şatkı jeyleşecek. Hazır divarlarına tışlarga hazırlaneler. Moskva prospektindagi 6 Jiras taşaşı kuyulan tüzüklendürüge 52 milyon so'mga yakın okşa bölüngen idi. Güzel Şıhapova, Luiza Safuanova, Lenar Sultanov, Yangiliklar. Шәһәр сырхауханәләрен модернизацияләүнең беренче этабы ахырына якынлаша. График буенча төзүчеләр эшләрне 10 октябрьдә тапшырырга тиеш. Чаллының барлык 14 сырхауханәсе дә республика программасы кысаларында яңартыла. 7,5 миллиард сумлык проектның максаты республикада медицина хезмәтенең сыйфатын яхшырту. 4-нче бинаның сырхауханәсендә эш кайный. Бинаның ярты өлешендә төзүчеләр эшли. Калган мәйданда пациентларны кабул итәләр. Кабинетларны эзләп табарга уңайлы булсын өчен территориядә күрсәткечләр элгәннәр. Әмма кыенлыклар да бар. Шәһәрдәшләр төрле исләргә, тавышка һәм кысан булуга зарлана. Ремонтны күреп торабыз. Без барышын аңлыйбыз. Әгәр дә ремонт тизрәк бетсә, шәп булыр иде. Многом инвалид. Сейчас аларга обращаться итәм. Ну, бу нәрсә ремонтлар бетсә бик шәп булыр, конечно. Чиратларны киметергә, коридорда көтү вакыты 10 минуттан да артырга тиеш түгел. Республика хөкүмәте шундый бурыч куйды. Уникаль проектны гамәлгә ашырганнан соң барлык медицина учреждениялары Дустана поликлиникалар дип аталган Татарстан стандартына якынлаштырыла. 4-нче балалар поликлиникасында 20 меңнән артык кечкенә шәһәрдәшебез теркәлгән. Барлык үзгәрешләр дә пациентлар өчен дип саный медиклар. Алар үзләре дә кысан шартларда эшлиләр. Бер табиб 2 участокта кабул итә. Чиратлар бар поликлиникада. Кабинет сайын 2 прием. Алар көтеп торалар, уңайсызлыкларны аңлыйлар. Алга таба сырхауханәдә уңайлы шартлар булдырылачак. Әни һәм бала бүлмәсе, диагностик кабинетлар, балалар мәйданчыгы барысы да беренче катта урнашачак. Гомумән поликлиниканың логистикасы үзгәрәчәк. Октябрь башында беренче эшләрнең беренче этабы тәмамлана. Бүгенге көндә канализация, җылылык һәм су системалары кертелде. 10 октября мы планируем закончить и переселять врачей в новые помещения. Мы рассчитываем уложиться в сроки, пока нам ничего не мешает особо. Предпринимаем все нужное, чтобы успеть. Бүген биналарның фасадын җылыталар, тәрәзәләрне алыштыралар, керү урынын яңарталар. Поликлиника территориясендәге юлларны киңәйтәләр. 2 һәм 3 этапта бинаның эчке ягын төзекләндерәчәкләр. Подрядчылар ноябрь ахырына кадәр барлык эшләрне тәмамларга сүз бирде. Гөлназ Көснетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Минем укучыларым татар телен ярата дип горурланып әйтә Алена Абишева. Ул 58-нче мәктәптә балаларга ана телебезне укыта, милли мәсьәләләр буенча директор урынбасары. Быел Алена Петровна ел укытучысы Бөтен Россия бәйгесендә катнашып, заман укытучысы номинациясендә җиңеп чыккан. Һөнәри бәйрәм көнендә без талантлы педагогның дәресендә булдык. Рим Әхмәтов репортажы. Без якын дуслар. Без якын дуслар. Җыелдык бергә. Җыелдык бергә. Алена Петровнаның һәр дәресе шулай башланып китә. Үзенчәлекле биремнәр, кызыклы уеннар. Беркем дә күңелсезләнеп утырмый. Балалар җавап бирергә ашкынып торалар. Укытучы боерык фигыль кебек гадәти теманы мавыктыргыч итеп бирә белә. Миңа татар теле бик ошый, ул бездә бик күңелле үтә. Татар теле минем туган телем. Мин өйдә татарча сөйләшәм, әниләр белән, әтиләр белән. Миңа Алена Петровна бик ошый. Чөнки ул бик кызыклы дәресләрне үткәрә. Алена Абишева тәнкыйди фикерләрне үстерү технологиясе авторы. Ул үз тәҗрибәсен башка укытучыларга да өйрәтә. Аның фикеренчә, бүгенге заман укытучысы төп 4 сыйфатка ия булырга тиеш. Тирән белемле, яңа технологияларны белүче, үз фәнен һәм балаларны яратучы. Минем укучыларым арасында татар телен өйрәнергә теләмәүчеләр юк. Алар бик яратып, бәйрәмгә килгән кебек татар теле дәресләренә киләләр. Әгәр дә укытучы җанын күңелен биреп эшли икән, инде балалар да аны сизәләр һәм алар дәрескә шатланып киләләр. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар.
Шәһәрнең 76 мәктәбендә 3625 педагог эшли. Аларның хезмәте хөкүмәт тарафыннан югары бәяләнә. Быел Чаллыда бер укытучыга Россиянең халык укытучысы исеме бирелде. Татарстанның атказанган укытучысы исемен йөртүчеләр күп. Иртәге бу исемлеккә 78-нче лицейның татар теле укытучысы Әлфия Мәгданова да өстәләчәк. Бүген Арган залында халыкара укытучылар көне уңаеннан зур бәйрәм узды. Чаллы мәгариф системасында эшләүче педагогларны шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Абдуллин, Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина котлады. 20 кеше шәһәр мактау тактасына кертелде. 28 педагог Россия һәм Татарстан мәгариф министрлыгы бүләкләренә ия булды. 4 мөгаллим мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгесе белән бүләкләнде. Балаларга аң белем, әхлак тәрбиясе бирүдә армый алмый эшләүче педагогларны һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Нәтиҗәләр безнең югары, республикалам сыйфат нәтиҗәләре безнең һәр ел даими рәвештә югары булып килә. Безнең шәһәребездә 6 мәктәп, Россия күләм 500 топ мәктәбе хисабына кертелде. Бу әлбәттә безнең укытучыларның нәтиҗәлеге, эшчәнлек нәтиҗәсе. Бүген гәмнәшләр сау булыгыз. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. Как живут люди, страдающие от артрита и радикулита? Слышали, погода меняется? Да, я утром намазалась кремом «Долгит» в желтой упаковке, и теперь мне все нипочем. Крем «Долгит» способен оказывать местное обезболивающее и противовоспалительное действие. И я пойду намажу. Что-то суставы ломит. «Долгит». Немецкое качество по доступной цене. 6 и 7 октября обувная фабрика «Город Киров» принимает обувь в ремонт в торговом центре «Арзан».